Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Башкалабызда татар халкының милли мәдәни тарихи җәүһәрләрен, халык сәнгате һөнәрләрен яңартып, шуларга заманча сулы шөреп, яшь буынга җиткерүче уку йорты халык сәнгате һөнәрләре техникумы бар. 2023 елны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Татарстанда милли мәдәниятләр һәм традицияләр елы дип игълан итте. Димәк, әлеге ел алар өчен аеруча әһәмиятле. Ни өчен икәнен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан җиткерә. Milli киемнәр, уенчыклар, сувенирлар барысы да техникумда укый башлагач кына тегәргә, чигәргә өйрәнүчеләр кулы белән эшләнгән. Остазлары бик тәҗрибәле студентларның. Башта гади генә әйберләр, тегәләр, аннан соң инде диплом язганда алар төрле матур костюмнар, күлмәкләр тегә башлап, менә шундый матур калфаклар чигәләр, сумочкалар чигәләр. Үзләре җитештергән товарлар хисабына техникум яңа материаллар сатып ала. Әлбәттә, техник алгарыш заманында кул хезмәтен җиңләйтү өчен җиһазлар да кирәк. Бу җәһәттән грантлар ярдәмгә килә. Дөрес, аңа лаек булу өчен күрсәткечләр, проектлар кирәк. Россия күләмендә без грант алып кайттык. Һәм менә быел инде без шушы алган грантларыбыз белән тагын да төпләп, матур иттереп, лабораторияларыбызны киңәйтеп, шушы балалар белән эшләребезне дәвам итәргә җыенабыз. Дәвам итүчеләр арасында Себердән килгән Татьяна Биспалова да бар. Ул бик горурланып башыннан ахырына кадәр теккән куянын күрсәтә. Идел буе регионында бу юнәлештә эшләүче бердән-бер техникум булгач, биредә төрле регионнардан килеп укыйлар. Сувенирлар ясаудан тыш студентлар практик күнекмәләр алганнан соң итәкләр, әнә шундый экологик сумкалар, алъяпкычлар да тегә башлый. 11 класстан соң группа җыябыз. Шушы группага инде 14 кеше җыела. Ел сайын җыябыз. Студентлар инде бик теләп киләләр. Алар инде бер ел 10 ай укыйлар. Һәм без аларга тегүче 3нче разрядлы дигән диплом биреп чыгарабыз. Биредә белем бирүче педагогларның һәм аларның шәкертләренең эшләре күптән инде Россия чикләрен узып, Франция, Австралия, Португалия, Бөек Британия коллекционерларының шәхси тупланмаларына барып кергән. Күп кенә эшләнмәләре 100 иң яхшы товар, сыйфат лидеры кебек конкурсларда дәрәҗәле урыннар яулаган. Мөршидә Җиһан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.